Нәрсә бу? Кем белә? Социаль челтерлердә чираттагы эпидемия. Балалар арасында табылапка дигән уенчык зур популярлык казана. Татарчасы ничек була икән? Моны ахырдан белербез. Мин дә Marketplace аша заказ ясап, бу хикмәтле уенчык белән танышырга булдым. Гади тел белән әйтсәк, стрессны бетерә торган җайланма. Силиконнан мәчет әпие формасында ясала. Аның белән бер комплектта төрле бизәү элементлары да була. Кул белән теләсә ничек изгәләргә була. Уенчыкка барыбер зыян килми. Аның каравы күңелеңдә җыелган бөтен негатив чыгып бетә. Әмма мондый тәпи белән уйный үзең дә мияулый башламасаң ярыйла. Мяу. Табылапкага багышлап социаль челтәрләрдә меңләгән видео чыга. Әйтик, аны түшәмгә ыргытып уйнарга яраталар. Соңыннан штукатурка белән куптарып аласы. Бик кызык инде. Узган гасырның 90нчы елларында барлыкка килгән нәрсә бу. Ул вакытта лизун дип атыйлар иде. Балаларны кызыктыра торган уенчыклар әледән-әле чыгып тора. 2017 елда спиннер барлыкка килде. 2021 елда бөтен дөньяны Pop-It, Simple Dimple һәм йомшак сквишлар басып алган иде. Инде менә табылапкага да чират җитте. Татарчасы ничек була икән? Таба тәпиләрме? Табы инглизчәдән басарга, баскаларга дип тәрҗемә ителә. Димәк, бу сүзне татарчага тулаем тәрҗемә итсәк, басынкы яки баскак тәпи килеп чыга. Ә бәлки ябышкак тәпи дияргәдер. Мондый вариант ничек сезгә?